إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. الله رببыз дөреслекте Qur'an китабында һәммә безгә тәкъвалы булырга әйтә. Һәм Аллаһ Раббыбыз дөреслекте безләрне юктан бар кылды. Һәм дөреслекте безләрне тәрбияләде, барлыкка китерде. Һәм Аллаһ Раббыбызга барлык мактауларыбыз, барлык хәмд сәнәләребез булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Һәм шәһадәт китерәмен, Аллаһның илчесе пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям аңа Аллаһ аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләрен насыйп итсә иде. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтә: «Я әйюһәлләзина аману аттақуллаһа хаққа туқатиһ ва ла тамутунна илля ва антум муслимун». И иман китергән бәндәләр, сезләр Аллаһ Тәгаләдән хакыйкый тәкъвалык белән куркыгыз, тәкъвалы булыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез диде. Икенче бер аятында әйтә: «Я әйюһән-насу аттaqu rabbakumul-лазī халакакум min nafsin wāhidah wa khalaqa minhā zawjaha wa batha minhumā rijālan kathīran wa nisā'an wattaqullāha allazī tasā'alūna bihi wal-arham innallāha kāna 'alaykum raqībā». Ey кешеләр, sizlarni yaratgan, халык иткән Раббыгыздан куркыгыз. Ул сезне бер кешедән яратты, аннан иптәше хатынын барлыкка китерде. Һәм алар икесеннән дөньяга күп ирләрне һәм хатыннарны чәчте. Бәлки бер-берегездән Аллаһ хакы өчен сорыйсыз, шул Аллаһның ачуыннан, шулай ук туганлык җепләрен өзүдән сакланыгыз, куркыгыз, дөреслектә Аллаһ сезне күзәтеп торучыдыр. Әмма бәъд, мөхтәрәм җәмәгать, мөхтәрәм дин кардәшләрем, Аллаһка тәкъвалы булыгыз. Изгелекләр кылганда күңелегездә Аллаһ ризалыгы булсын. Һәм аның нигъмәтләрен татыганда Аллаһка шөкерле булыгыз. Һәммәбезнең дә нияте Аллаһ ризалыгына омтылу булып торырга тиеш. Мөхтәрәм җәмәгать, менә без сезнең белән инде бер атна диярлек Рамазан аен инде озаттык. Рамазан ае инде китеп барды. Инде менә бүген Шәввал аеның 8нче көне булып санала. Һәм инде гаитне укыгач та, гаит намазларын үткәргәч тә, гаит көнне сөйнешә, бер-беребезне шушы улуг байрам белән кутлый идек. Бер-беребезгә изге теләкләр тили идек. Һәм бер-беребезгә тaqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal дип әйтә идек. Аллаһ Раббыбыз бездән дә сездән дә кылган изгелекләрне кабул итсә иде дип бер-беребезгә дугалар кыла идек. Бик әһәмиятле сүзләр, мөхтәрәм җәмәгать. Изгелекләрнең кабул булуы. Һәм мөселман кеше әлбәттә изгелек кылгач та әле изгелеге кабул булсын дип теләк тели. Аллаһ Раббыбыз Куръанда әйтә: «Иннама ятaqabbalullahu minal muttaqin». Дөреслектә Аллаһ тәкъвалы булган бәндәләреннән генә кабул итә дип әйтә. Һәм шуңа күрә гамәлнең күркәм булуы һәм гамәлнең кабул ителгәнлеге ул җәмәгать шулай ук Аллаһ тарафыннан гамәлең кабул булды. Гамәлең инде Аллаһ хузурында дигән сыйфатны күрсәтеп тора. Һәм шуңа күрә Куръанда иманнары камил булган мөэминнәрнең сыйфатларын китергәндә Аллаһ Тәгалә әйтә: «Валлазина ю'туна ма атау ва кулубухум ваҗилах аннахум иля раббихим ярҗиун». Аллаһ Раббыбыз әйтә: камил иманнар
кайсылары садака биргәндә дә Аллаһка кире кайтачагыбыз бар дип уйлаучылар һәм шул сәбәпле йөрәкләре дерелдәгән кешеләр була дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм шуңа күрә мөселман кеше изгелек эшләсә, нинди дә булса яхшылык, Аллаһ Раббысына гыйбадат кылса, яки аның кулларына, мәхлукларга яхшылыгы тисә, күкрәгенә сукмый, инде масаймый, үз-үзен күтәрми, инде изгелек эшләгәннән соң да кабул булса иде дип әйтә. Һәм шуңа күрә шул кешеләр, аятта искә алынган кешеләр, алар садака бирделәр, алар изгелек кылдылар, шуларны эшләгәннән соң да йөрәкләре дерелди иде, йөрәкләре тетрәнә иде. Кабул булыр микән? Кыямәт көнендә Аллаһ Раббыбыз каршында ничек басып торырбыз микән дип җәмәгать алар курка иделәр. Һәм шуңа күрә галимнәребез дә Рамазан айы тәмамланса, Рамазан айыннан соң 6 ай буена Рамазандагы кылган изгелекләрем кабул булса иде дип дуа кылалар җәмәгать. Дуа кылалар иде. Чөнки менә әлхәмдүлилләh 30 көн буена ураза тотабыз. Әлхәмдүлилләh 30 көн буена таравихлар басып торабыз. Бәлки ахырларында хәтта кыямнарын да укый торганбыздыр җәмәгать. Изгелекләребез арта торгандыр. Кемдер бит шушы изгелекләр белән үз-үзен күтәрә башлый, борыны өскә чиелә башлый. Мин карагыз нинди изге кеше булдым. Рамазан айында бер генә таравихны да калдырмадым ди. Бер генә уразасын да калдырмадым дип күкрәгенә суга башлый җәмәгать. Бит ул эшнең яртысы, әле ул эшләрең, ул намазларың, ул уразаларың кабул булдымы икән дигән сорау да бар бит җәмәгать. Һәм шуңа күрә безнең изгелекләребез, безнең тәкәбберлегебезгә, үз-үзебезне күтәрүебезгә һәм үзебезнең масаюбызга китерергә тиеш түгел, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә изгелекләрне эшләгәннән соң да Аллаһ Раббыбыз кабул итсә иде дип теләк теләргә, дуа кылырга тиешбез. Шулай ук Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям бер хадисендә әйтә: "Җәннәт ишекләре дүшәмбе һәм пәнҗешәмбе көннәрне ачыла. Аллаһка тиңдәш китермәгән һәрбер Аллаһ кулына гөнаһлары гафу кылыныр" ди. Әгәр ике кеше арасында ачуланышу булса, алар хакында буларның икесен дуслашканчыга хәтлек кичектерегез дип 3 тапкыр әйтелер дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм шул ук хадисның икенче риваятендә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Һәм гөнаһларны ачык рәвештә эшләүчеләрне дә кичектерегез" дип әйтелер дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Һәм хадисның ахырыннан башлыйсым килә җәмәгать. Гөнаһларны ачык рәвештә эшләүчеләрне кичектерегез ди Аллаһ Тәгалә. Ягъни гөнаһларын гафу кылмаячакбыз. Шушы эшне тәмамланганчыга хәтлек дүшәмбе һәм пәнҗешәмбе җәннәт ишекләре ачык, гөнаһлар гафу кылына, әгәр дә ширк гөнаһ эшләмәгән булса. Әмма ләкин кем ачыктан-ачык эшли икән, кабул булмый. Ул шул килеш тора. Һәм аның гөнаһлары гафу ителми. Әгәр дә ни өчен дип сорасагыз, әлбәттә, моның зыяны үз-үзе генә эшли торган гөнаһны башкаларга күрсәтмичә эшли торган кешенең гөнаһысына караганда ачыктан-ачык эшләүченең гөнаһысы зуррактыр җәмәгать. Чөнки кеше гөнаһ кылганда ул аның белән Аллаһ Тәгалә арасында кала. Һәм Аллаһ Тәгалә Раббыбыз кыямәт көнендә аны я гафу итер, я аны җәзага тартыр. Һәм аларның эшләре үз ике асты арасында гына була. Әмма ләкин гөнаһны ачыктан-ачык эшләүче, әле ул үз өстенә генә гөнаһ алмый, ул башкаларга да начар үрнәк күрсәтеп тора. Башкаларга да инде шушындый бер начар күренеш күрсәтә. Һәм шуңа күрә хәтта галимнәребез дә кайсы берләре, шулар арасыннан Хасан әл-Басри, алар әйтәләр иде: "Ачыктан-ачык гөнаһ эшләүче хакында гайбәт юк" дип әйттеләр ди. Ягъни ул ачыктан-ачык эшләгән эшне син бөтен кешегә ишетерлек итеп сөйләсәң дә гөнаһ аса булмас ди. Ни өчен? Чөнки ул үзе сакланмый.
Чөнки ул үзе кеше күзеннән яшеренми. Шулай булгач, аның өстендә пәрдәсе дә юктыр, гайбәте дә юктыр, дип әйтүче галимнәр булды. Һәм шуңа күрә мисал өчен, әгәр дә хәмер эше гынахы булсынмы, зур гынах, аның өчен Аллаһ Раббыбыз зур җәзага тартырга мөмкин. Әмма ләкин өендә качып утырса, әле бер хәл, урамга чыгып җәмәгать начар үрнәк күрсәтсә, бу инде тагын да авыррак булган гынах булып санала. Әле кайсы берләре бит кызышып киткәч, инде башына киткәч, башкаларга зыян китерә башлыйлар, күршеләренә зыян салалар җәмәгать. Һәм шуңа күрә бөтен кешеләр, тирә-ягындагы кешеләр михнәт күрәләр. Балалар начар үрнәк күрәләр. Димәк, ярый икән бит, бу да эшли икән, моңа рәхәт икән, без дә эшлик дип, алар җәмәгать начар үрнәк ала башлыйлар. Яки зина кылып йөрүче кешеләргә күрсәтеп җәмәгать, яки пычрак сүзләр белән сөйләшүче, кайсы бер вакытларда җәмәгать, динебездә беркемнең дә шиге булмасын, начар сүзләр сөйләү, сүгенү сүзләре әйтү, ул ярый торган хәл түгел. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям кешеләрне сүгеп йөрмәде. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям кешеләргә ләгънәт кылып йөрмәде. Һәм шуңа күрә кем авызын пычрата икән шул сүзләре белән җәмәгать, ул изгелек эшлим, ярый торган эш эшлим дип уйламасын җәмәгать. Һәм шуңа күрә, әгәр дә шул пычрак сүзләрне сөйләгәндә дә башка кешеләр ишетерлек итеп сөйләсә, башка кешеләрнең күңелләре төшә. Русча әйтмешли, уши вянут дип әйтәләр. Шулай бит андый кешеләрне тыңлаганда. Һәм шуңа күрә башкалар да моннан зыян күрәләр. Яки инде башка төрле гөнаһларны эшләгәндә дә кешедә ачыктан-ачык эшләүчеләр, алар чынлап та җәмәгать хаклы. Алар Аллаһ Тәгаләнең кичектерүенә тулыдан-тулы ия булдылар. Һәм инде Аллаһ Раббыбыз безне бу эшләрдән сакласын. Шулай ук хадистә Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям ике мөселман арасында килеп чыккан гауга, тавыш сәбәпле ачуланышып йөргән кешеләргә 3 тапкыр кабатлап әйтте. Буларны дуслашканчыга хәтлек кичектереп торыгыз ди. 3 тапкыр. Буларны дуслашканчыга хәтлек кичектереп торыгыз. Буларны дуслашканчыга хәтлек кичектереп торыгыз. Һәм җәмәгать белегез, әгәр дә Коръәндә яки Пәйгамбәрбез сөннәтендә саллаллаһу алейһи ва саллям нинди дә булса эш бердән күбрәк тапкыр искә алына икән, кабатлана икән, һәм бу хадистә 3 тапкыр искә алынган. Димәк, җәмәгать бу бик зур әһәмиятле эш икәнлеген күрсәтеп тора. Димәк, бу гади эш түгел. Димәк, бу җәмәгать игътибарга лаеклы булган зур һәм инде әһәмиятле эш булып тора. Һәм шуңа күрә мөселман кардәшең белән талашып, ызгышып йөрүең ул гади хата түгел җәмәгать. Ул гади гөнаһ түгел җәмәгать. Ул җәмәгать инде гөнаһларыңның кичерелүенә бер киртә булып тора. Һәм шуңа күрә әлбәттә арабызда фәрештәләр юк. Әлбәттә беребез дә яңа анадан туган сабый балалар кебек түгелбез, хаталанабыз, бәлки кашанда булса гөнаһлар кылганбыздыр. Һәм инде һәммәбезнең дә чип-чиста булган, инде бер гөнаһсыз булган җаннарыбыз юк. Һәм Пәйгамбәрбез үзе дә бу хакта әйтә. Куллу бани адама хатта. Һәр бер адәм баласы хаталанучы дип әйтә. Әмма ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям безгә шушы хатаны кылганда, үзара ызгышкандамы, ачуланышкандамы киртә куйды. Нинди киртә куйды? 3 көннән дә артмасын ди. Әгәр дә син бәндәчелегең белән хаталанып, инде эмоцияләргә бирелеп, характерың шундый булып, мәсәлән, ачуланыштың икән, 1 көн ачуланырга мөмкинсең, 2 көн ачуланырга мөмкинсең, әмма ләкин 3нче көнне бетте. Синең срогың тәмам. Моннан да артып китсә җәмәгать, инде Пәйгамбәрбез моны харам дип атады, тыелган дип әйтте. Һәм шуңа күрә ислам дине кешеләрне иман җебе белән бергә җыя. Кешеләрне иман рухы белән, ислам рухы белән берләштерә. Һәм инде менә шушы ачуланышу, менә шул җепне, менә шул бәйләнешне битерә җәмәгать. Һәм тарихта бик күп мисаллар. Кешеләр исламга кадәр дошманлыкта, ачуланышта яшәделәр, бер-берсен кырып,
бер-берсенә зыян салып яшәделәр. Һәм исламга килгәч, аларның хәлләре татуланышты. Аларның аралары инде үзгәрде. Шул ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям тормышы мисалын алыйк. Мәдинәгә күченгәндә, Мәдинә шәһәрендә гарәпләр ике төр кабилә яши иде. Аус кабиләсе һәм Хазраҗ кабиләсе. Һәм алар икесеннән ансарлар дип без сөйлибез, менә шушы сахабалар булды. Аус һәм Хазраҗ кабиләләре, Мәдинә шәһәрендә яшәүчеләр, Пәйгамбәрбез килгәнчегә хәтлек тарих китапларында әйтелгәнчә 100 ел буена дошманлашып яшәделәр. 100 ел буена сугышып яшәделәр. Бер кашан да татулык булмады. Әле берсен кыралар, әле икенчесенә зыян итәләр, әле өченчесенә бәрәләр. Һәм шулай итеп яшәделәр җәмәгать. Әмма ләкин Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям Мәдинәгә килгәч, исламның ни икәнен күрсәткәч, иман хакында сөйләгәч, алар җәмәгать арасындагы булган менә шушы сугышлар, талашлар, ызгышлар бөтенесе китте җәмәгать. Бөтенесе югалды. Һәм инде алар Пәйгамбәрбез вафатыннан соң да бердәм булып, бер өммәт булып, бер җәмәгать булып яшәделәр. Һәм шуңа күрә җәмәгать, безнең тормышыбызда да андый мисаллар күп. Кемдер элек ислам динен кабул иткәнчегә хәтлек, яки намаз укый башлаганчыга хәтлек, икенчесенә зыян китергән булган, икенчесен җәберләгән, зулымлык кылган, һәм шунда намаз укый башлагач, мөселман булгач, аларның элек булган тавышлары бетә, югала. Һәм хәтта безнең мәчетебездә дә андый мисаллар бик күп. Һәм шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз безне менә шушы иман җебе белән бергә җыйды. Иман рухы белән берләштерде. Һәм Аллаһ Тәгалә Раббыбыз Коръәндә әйтә: "Иннамал муъминуна ихва." Дөрестлектә мөэминнәр кардәшләр ди. Туганнар дип әйтә. Туганнар кебек якын булырга тиешләр. Шулай ук Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям хадисендә дә әйтә: "Әл-муслиму ахул муслим" дип әйтә. Мөселман кеше, мөселманның кардәше, туганы. Һәм инде мөхтәрәм җәмәгать, менә шушы талашлар, менә шушы ызгышулар, менә бу туганлыкны юкка чыгаралар. Туганлыкны бетерәләр. Һәм инде шул сәбәпле Аллаһ Тәгалә менә шушы эшне динебездә тыйды. Һәм Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям бер хадисендә әйтә, һәм ул хадис Сахих Бухари һәм Муслим җыентыкларында килә, Пәйгамбәрбез әйтте: "Мөселманга кардәшен 3 көннән артыгракка да ташлап калдыру тыелгандыр. Шул ачулы килеш очрашсалар, бер-берсеннән йөзләрен читкә боралар" дип әйтә. Һәм инде урысча әйтмешли, "отворачиваются друг от друга" дип әйтелә. Һәм шулар арасында иң яхшысы бер-берсенә беренче булып сәлам биргәнесе дип әйтә. Ягъни очрашкач та икесе арасыннан иң тәкъвалысы, иң яхшысы кем? Беренче булып исәнләшергә дип, сәлам бирергә дип кулын сузган кеше. Беренче булып "Ассаламу алейкум" дип әйткән кеше. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, бу хадистән чыгып галимнәр әйтәләр, мөселман кешеләр дөньяви сәбәпләр, дөньяви эшләр, талашлар сәбәпле бер-берсен 3 көннән дә артыгракка калдырырга тиеш түгелләр дип әйтә. Ягъни иң күбе 3 көн. 3 көннән дә арта башласа, ул инде аралары ерагая башлый, суына башлыйлар, һәм инде дошманлык артканнан арта бара. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, Пәйгамбәрбез безгә бик мөһим булган бер киңәшен бирде. Һәм инде безгә өйрәтте. Нәрсә ди? Алар арасында иң хәерлесе беренче булып сәлам биргәнесе дип әйтә. Бик мөһим әйбер җәмәгать. Менә без бүгенге көндә җир өстендә 7 миллиардтан артык кеше яшибез. Нинди генә кешеләр юк, нинди генә тән төсләре юк, нинди генә чәчләре юк җәмәгать, һәм шулай ук нинди генә характерлар юк. Кемдер ачуны бик тиз оныта, шундук дуслашырга мөмкин. Кемдер мәсәлән, аңа әзрәк вакыт кирәк, кемдер озак эчендә җыеп йөри, ягъни кешеләрнең табигатьләре төрле. Һәм менә шул табигатьләре төрле булган кешеләргә Пәйгамбәрбез һәммәсенә бердәм киңәш бирде. Һәм нәрсә дип әйтте? Беренче очрашканда иң яхшысы
беренче булып сәлам биргәнсе. Әйтми пәйгамбәребез очрашкач, кочаклап ал, шундук сөйләшә башла, шундук инде элек якын дуслар булган кебек эшли башла дип әйтми. Нәрсә ди? Беренче булып сәлам биргәнсе. Ягъни, бүген очраштың шул кардәшең белән, сәлам бирдең. Иртәгә очраштың, инде елмая башладың. Өченче көндә очраштың, инде балалар ничек, сәламәтлегең ничек, хәлләрең ничек дип сораулар бирәсең. Дүртенче көнне инде кочаклап та алырга мөмкинсең, мәсәлән, үзебезчә, кардәшләрчә, по-братски дип әйтәбез, әйме? Бишенче көнне инде нәрсә өчен талашканыңны да онытасың, җәмәгать. Һәм шуңа күрә адымнарны әкрен-әкрен бер-бер артласаң, һәм инде нинди генә кеше булмасын, җәмәгать, иншааллаһ, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән үз арада булган кайгылар, үз арада булган ызгышлар югалырлар һәм онытырлар, җәмәгать. Һәм шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям һәммә безгә дә, бүтән кешеләргә дә туры килә торган, бүтән кешеләргә дә бата торган киңәшләр бирде һәм шул киңәшләрен үтәсәк иде. Һәм инде хадистә әйтелгәнчә, һәр дүшәмбе һәм пәнҗешәмбе көннәрендә җәннәт ишекләре ачыла. Бу көнне Аллаһ мәгъфиратын, рәхмәтен насыйп итә. Бу көнне кешеләр Аллаһ Раббыбызның әҗр-савапларына ия булалар. Һәм шуңа күрә менә шушы көннәрне дуслашу өчен, тәүбә истигъфар өчен куллансак иде. Һәм инде бу гөнаһларыбыз да, инде шушы ызгышларыбыз, талашуларыбыз да гөнаһларыбызның гафу кылынуына киртә булмасыннар, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм инде Аллаһ Тәгалә безне дә араларыбызны ярагайта торган ызгыш талашлардан һәм инде начар эшләрдән безне ерак кылса иде, кардәшләребезгә карата үпкә, ачуланышларны бетерсә иде. Аллаһ Раббыбыз Хәшр сүрәсендә әйтә: "Валлазина джаءу мин ба'дихим яқулуна ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم". Allah Teala әйтә: "Һәм мөхаҗирләр һәм ансарлардан соң да килгән кешеләр, ягъни без ул җәмәгать, мөхаҗирләр һәм ансарлар, алар инде булдылар, алар инде вафат. Ләкин алардан соң кыямәт көненә хәтле булган һәрбер мөселман, һәрбер пәйгамбәребезнең өммәтенең әһле, һәрберсе дә әйтәләр ди: Раббыбыз безне һәм бездән алдарак иман китергән кардәшләребезне гафу кыл, ярлыка, һәм безнең йөрәкләребезгә иман китергәннәргә карата нәфрәт һәм көнчелекне куймасаң иде. Раббыбыз дөрестлектә син иң шәфкатьле һәм рәхимлек иясе дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз һәммәбезнең күңеленнән дә икенче мөселманга карата нәфрәт хисләрен бетерсә иде, алса иде. Һәммәбезнең күңеленнән, йөрәгеннән дә бер-беребезгә булган ачу хисләре, бер-беребезгә булган көнчелек хисләрен бетерсә иде. Һәм инде йөрәкләребезне һәм күңелләребезне саф, чиста һәм пак кылсаң иде. Һәм шушы хутбәмне бер генә насихат белән искә төшереп тәмамлыйсым килә. Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Кем Рамазан аенда ураза тотып, һәм тагын Шәввәл аенда 6 көне белән тәмамласа, 1 ел ураза тоткан кебек булыр", дип әйтә. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, вакыт бик тиз уза. Кыямәт көненең галәмәтләреннән вакыт бик тиз узыр дип әйтә. Бик тиз үтеп китәр. Һәм шуңа күрә менә күз ачып йомганчы инде гаит үтүгә, инде гаит булуга 1 атна үткән. Инде бүген 8нче көне. Әле җәмәгать искә төшерерсез, әйме, Шәввәл аеның ничек тәмамлаганын да инде сизми калырбыз. Һәм шуңа күрә шушы фарыз уразаларына өстәп, әле 6 көн нәфил уразаларын да тотыйк. Һәм инде әҗр савапларыбыз 1 ел ураза тоткан кебек күп булсын һәм Аллаһ Раббыбыз тарафыннан кабул булса иде. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.